10 ел давамында Болгар радиосы һәр кышны тыңлаучыларын милли, зауыклы, грандиоз тамаша белән сөендерә. Сөз ел сайын уздырыла торган милли музыкаль премия тапшыру тантанасы турында барганын барыбыз да аңлагандыр. Премияга дагъва кылучылар арасында җырчы Винарис Ильегит та бар. Бүген ул бездә кунакта. Винарис, сәлам, хуш килдең. Сәлам, Мадина, сәлам, Айваз. Аллага шөкер. Менә карап торам. Винарис һәр вакыт оригинал инде. Костюмы, мен әйтәм, кешенеке кебек менә монда тәмамланмый. Айваз, үзем беләсең, син дә модный кеше буларак, вельветовый пиджак киеп, мин дә хәзер заманга карап шулай киенәм. Ике егет әңгәмәне модадан башлады, хәерлегә булсын. Дөрес, шул вакытта хатын-кыз туктату шулай хәерле. Нишенче мәртәбә катнашасың әлеге тамашада, әлеге премияда? Аллага шөкер, беренче тапкыр тамашачыга рәхмәт әйтәсем килә, ТНВ каналына, Болгар радиосына. Шундай зур мероприятияны оештырган өчен һәм мин шушы мероприятиедә уже 6нчы тапкыр алам. Болгар милли премиясы. Рәттән бара торган вакыйгамы, яисә паузалар да була булды? Паузалар булды бит инде, конечно, гел бит. Мине генә сайламыйлар бит инде шулай. Быел ниндирәк музыкаль әсәр белән сөендерергә мөмкинсең? Беләсең, Айваз, бу бит 10нчы тапкыр оештырылган, шулай бит юбилейный мероприятие. Һәм минем дә бу ел юбилейный. Миңа 45 тула. Шуңа күрә как-то туган көн турында җыр сайладым мин. Мин түгел, тамашачы сайлаган инде. Менә бу концерт ул инде кайнар хит тапшыруында bir ayda җиңү яулаган җырчылардан тора, шулай бит. Димәк, аны халык сайлый. Сез хәтерлисезме, кайсы айда нинди җыр белән сез җиңеп чыктыгыз? Яисә Винарис бөтен дусларына шалтыратып, минем өчен тавыш бирегез, исемез җибәрегез дип сорыйм икән. Юк. Бер тапкыр да язмадым, бер кемгә дә язмадым. Үземнең соцсетька куям да, әгәр минем җыр ошаса, тавыш бирегез дип. Нинди җыр иде ул? 6 җыр булды инде ул. Беренче туган авылым дигән җыры, икенчесе килеп китсәң ни була, өченчесе минем әйләнеп бер кара әле, аннарсын Шияликтә, аннарсын без Ләйсән Махмутова белән дуэт җырладык. Быелгысы? Быелгысы ул сентябрь айында булды. Туган көн дигән җырын Адис Маликов язган җыр. Беренчесе туган көн, туган авыл, туган көн. Шуның белән бетмәсен, Айваз. Әле алып туган телдә булырга мөмкин. Авторлары кем дидегез? Перим композиторы Адис Маликов, аның җыры белән 3 тапкыр алдым мин Болгар милли премиясын. Ул Шияле ялгышмасам, Шияликтә туган авылым һәм туган көн. Ни була аныкы түгелме? Юк. Ни була бит мымга әйләнгән легендар җыр. Ни була? Айваз, инде сезгә рәхмәт. Әдиләнең сорысы килгән сорауында бирим инде. Әдилә, күзеннән күрәм, нинди матур костюм белән чыгырым икән, шаккаттырырым икән бу тамашачы. Матур дигәннән бигрәк әле ул бит Винариска килешле, үзенчәлекле булырга тиеш. Килешмичә, башка кешегә кидертеп тә алмый аны. Менә. Кидертеп була. Матур итеп әйткәндә чехлынатан килеш юк дип инде. Шуннан да ул костюмнарын 15 ел рәттән минем үземнең түгел дип әйтсәм дә ялгыш түгел инде. Рөстәм Исхаков бар. Шундай Татарстанда, ул Татарстанда гына түгел, Рәсәйдә популяр дизайнер. Без аның белән дуслар, күп еллар. Шуңа күрә бергә утырып, матур итеп башта кәгазьгә язабыз инде, рәсем төшерәбез. Аннарсын Рөстәм тегә инде күлмәкләрен һәм костюмнарын. Быел ниндирәк булачак ул? Сер итеп калсын, килерсең, карарсың, һәм тамашачысы килсен дә карасыннар. Менә үзең дә бик матур итеп, күркәм итеп сөйлисең әлеге премия турында. Шуңа күрә камерага карап, безнең тыңлаучыларны тагы да чакыра аласың, Винарис, рәхим ит. Килеп, нәрсә күрә алалар әлеге матур үзең әйтмешле конкурста, фестивальдә тамашачылар? Ни өчен нәкъ шунда килергә тиештер алар? Чакыра аласың шушы тезислар белән. Кадерле тамашачылар, зинһар, килегез, карагыз. Чөнки бердән-бер достойный, бик уровеньда эшләнгән фестиваль. Болгар милли премиясы. 10 декабрь Пирамида концерт залында тавыш өчен гафу итегез. Бик күп репетициялар ясаган Винарис. Әйе.
тырышып әзерләнә, димәк, һәм инде иң кызык сорауларның берсенә килеп җиттек. Айваз, рәхмәт. Костюмнар турында инде менә сөйләшә башладык. Шуңа күрә әйдә тәгаенләп битрик әле. Шуннан да Винарис, гомумән бәлки көндәлек, менә көндәлектә дә каран инде матур леопардовый футболкалар кигән, име? Бу бит кайдадыр барып, нидер кибеттән генә ала торган костюм түгел. Футболка да түгел әле бу. Кайдыр эзләнеп йөрергә кирәк. Шуңа күрә әйтеп уз әле. Синең гардеробыңдагы киемнәр сәхнә киеме булдымы ул? Көндәлек кием ул каян алына? Кем тегә аны? Ничек итеп образлар туа дизайнерлардан тыш? Бәлки син үзең дә яхшы гына дизайнерсыңдыр. Бу хакта сөйләп уза. Айваз, беләсеңме? Бу җавапны инде без шушы экраннарыгызда күргән QR кодлар аша узып, социаль челтәрләребездә карый аласыз, хөрмәтле телевизор караучылар. Без Винариска бик зур рәхмәт әйтеп, аның белән саубуллашабыз һәм тапшыруыбызны дәвам итәбез.